Гомумән паразит дигәч, сезнең күз алдыгызга нәрсә килеп булса, шуннан башлыйк әле, нинди организм килеп булса сезнең күз алдыгызга? Күзәнәкләр. Кечкенәләр инде. Тагын. Бахила. Ярар. Кечкенә булсын. Нинди бахила? Бактерия. Иң беренче паразит сүзенең этимологиясына күз салыйк. Паразит сүзе гомумән ике сүздән тора. Пара һәм зита сүзләреннән пара якында янәшәдә дигән аңлата. Ә зита сүзе ипи, ризык дип тәрҗемә ителә, бу борынгы грек теленнән. Һәм әгәр дә инде шуны матуррак итеп тәрҗемә итсәк, ул ризык янына якынрак булган организмнар була иде. Шулай ук борынгы Грециядә паразитарийлар дигән җирләр булган. Шушы паразитарийларда отставка киткән төрле хәрбиләр, дәүләт эшлеклеләре яшәргә тиеш булганнар иде. Һәм менә шушы паразитарийларда яшәүче кешеләр паразитлар дип аталганнар. Шундыйрак. Әзергә бәзер кешеләр инде, әзер ризыкны ашап торучылар. Әйе, шуннанрак кереп киткән. Һәм шулай паразиты исемле кешеләр дә булган. Алар төрле мәҗлесләргә бик күп йөрүчеләр, шулай ук аларның иң шундый характеристикалары, алар гел ашарга, гел ач килеш булганнар инде. Аларның гел ашсызлары килеп торган. Һәм бу картинка для привлечения внимания гына. Биологиядә нәрсәне аңлата соң паразит термины. Гомумән паразитлар алар үсемлекләрдә булырга мөмкиннәр, хайваннарда, шул ук исәптә кешеләрдә дә инде. Һәм шул кешеләр, хайваннар һәм үсемлекләр хисабына тупланып алар. Аларны даими яисә вакытлыча гына инде тору урыннары итеп кулланучы җан ияләре. Һәм менә паразит һәм хуҗа арасында ике термин бар. Паразит һәм хуҗа. Паразит ул хуҗада паразитлык итә булган. Һәм ул ике организм төрле төргә карый. Һәм шулар арасында килеп чыккан каршылыклы характердагы мөнәсәбәт формасы ул паразитизм күренеше була. Һәм әлеге паразитизм күренеше шушы паразитларны аларның китереп алар тудыручы авыруларны, шулай ул авыруларны дәвалаусылар өйрәнә торган фән паразитология дип атала. Паразитизм күренеше беренче чиратта хуҗага эләгү эзлеклелеге буенча ике төргә бүленә. Беренчесе алар беренче паразитизм булырга мөмкин. Бу, мәсәлән, кешедә берәр инде паразитның паразитология. Мәсәлән, кеше аскаридасы кешедә паразитлык итә, һәм ул беренче паразитизм күренеше дип атала. Гиперпаразитизм күренеше русчадан сверхпаразитизм дип атала, ул паразитларның паразитлары була. Ягъни паразитларның да кайберләрнең үзләренең паразитлары була. Мәсәлән, приходина дигән тигәрәк матур паразит. Һәм ул балыкларда паразитлык итүче моногенейләрдә паразитлык итә. Менә моны ишетеп күренәме? Алар моногенейләр. Шушы кечкенә моногенейләрдә приходиналар була. Һәм шулай урыны буенча паразитизм 3 төргә бүленә. Ул эктопаразитизм, мезопаразитизм һәм эндопаразитизм күренеше. Монда инде теге экто, мезо, эндо сүзләрне аңларга кирәк, аннары җиңел инде калган. Эктопаразитизм ул тышкы якта паразитлык итү, шул бөтләр төрле тәндә паразитлык итүче, ягъни кешенең яисә башка берәр әйбернең тышкы ягында паразитлык итү. Эндопаразитизм ул эчке якта паразитлык итү, менә бу шул аскарида эчәклектә, нечкә эчәклектә. Мезопаразитизм ул шушы экто һәм эндопаразитизмның оралыгында тора, аны яртылаш эктопаразитизмда дип атыйлар. Ул, мәсәлән, төрле бушлыкларда инде. Мәсәлән, шул авыз бушлыгы, борын бушлыгы, колак бушлыгы һәм башкалар булырга мөмкин. Әйе. Эктопаразитизмга карый. Чөнки ул бөтенләй эшкә кереп бетми бит инде, ул күренеп тора аның бер өлеше. Менә монда мезопаразитизм күренеше күрсәтелгән. Бу тел кимерүче кыргаяк, цематоик сигуа. Ул
Ничек аңлата башларганмын. Юк, бу паразит ошамаган аны, шулай. Ачыктана куйганнар кешеләр аны күрсәтер өчен. Менә монда шушы паразит кыргая шундый балык йөзеп йөри, тыныч кына су эчендә. Һәм аның соңаклары артыннан шушы кыргая килеп урнаша да, шушы балыкның теленең төбенә кадала. Һәм ул канын эчәргә тотына балыкның телендәге инде. Һәм әлеге кан ичү процессы китерә теленең атрофиясенә, ягъни ул тел кырып бетә. Изелеп төшә дә, һәм шушы паразит әлеге балыкның теле урынына урнашып, шушы балыкта тел функциясын башкара башлый. Азыкны йотканда да булышы аңа зыян китерми, паразит телеңнән алып ата. Балыкка дискомфорт тудырадыр? Башка эш. Белмим, әйе. Алар шулай бергә Симбиозда яши. әйе симбиоз кебегрәк, ләкин аңа зыян китерә инде бер карасаң, телен бит инде. Атрофиясенә, әйе. Аннан соң алар бик спокойно шулай бергә яши башлыйлар. Исеме дә матур. Күзләре. Паразитның. Паразит исеме ничек? Танытып әйтсәгез. Стоматолог всего тел кимерүче кыргая дип атала инде ул. Монда латинча исем китерелгән аны. Латинча матуш төшерә. Әйе. Әйтмәсен дә телне үзләренә ити. 3-4 сантиметр изылыгы нормально бу. Паразитлар безгә ничек үтеп керәләр соң дигәндә, анда 4 төрле менән үтеп керү очрагы бар. Иң беренче чиратта авыз аша алар үтеп керәләр. Аның терминнарда тоталып бетмим инде. Менә авыз аша үтеп керүнең 2 төре бар. Беренчесе аның контаминатив рәвештә, ягъни пычрак белән дип тәрҗемә ителә инде. Менә балалар бит инде алар төрле җиргә тотыналар, йөриләр, аннан шул куллары белән борыннарына, авызларына, һәм башка җирләргә тотыналар. Һәм менә шушы пычрак белән үтеп керү контаминатив рәвештә паразитларның үтеп керүе була. Һәм икенче төрә элементар рәвештә үтеп керү бу, мәсәлән, берәр ризыкта паразитның инвазияле, ягъни йогышлы стадиясе була. Шул ризыкны кеше берәр нинди юылмаган алманы ашаса, инде яшелчә, җиләк җимешләрне ашаса, паразитны юктырырга мөмкин. Икенче төре тән-тире аркылы керергә мөмкин паразитлар. Контагиоз рәвештә һәм трансмиссив рәвештә булырга мөмкин бу. Контагиоз рәвештә үтеп керүне ничек аңларга? Ул аппликация сүзеннән, мәсәлән, кеше пляжда ятып тора ди, бик озак вакытта, һәм ул бернинди сөлге дә куймый, анда кымга диеп инде. Һәм әгәр дә ул анда бик озак ятса, һәм шунда берәр инде паразит булса, ул турыдан-туры тәненнән үтеп керергә мөмкин кешегә. Мәсәлән, ялана йөрергә яратучылар була бит инде җир өстендә. Бик озаграк басып торсаң шулай җир өстендә, шулай паразит үтеп керергә мөмкин. Икенче төре трансмиссив рәвештә үтеп керү, анысы паразитларның төрле йоктыручылар аша үтеп керүе. Мәсәлән, черки тешендә кешенең малярия бит инде черки аша безнең бирелә кешегә. Менә черки тешләве шул трансмиссив паразитизмга, трансмиссив үтеп керүгә керә. Өченче төрлесе интраназаль. Анысы борын аша. Янда бер паразит исеме, Неглерия фаблерия исемле, ул ни ашаучы паразит дип санала. Ул кешегә бары борын аша гына үтеп керә ала. Мәсәлән, кешенең авызына үтеп керсә, ул судан, су аша керә ул кешегә. Әгәр дә авызына керсә, бер нәрсә дә булмый кешегә. Әмма борын аша керсә, хәзер сөйлим нәрсәләр булганын. Борын аша керә дә, чөнки кешенең борын аша гына баш миенә үтеп кереп була. Авызына керсә, ул туры чәклеккә төшеп китә, шунда ашкан натыл бетерә. Әгәр дә борын аша кереп китә дә, һәм китә мие кешенең. Менә 1962 елдан алып, былтыргы елга кадәр, 2016 елга кадәр әлеге паразитны 132 кеше йоктырган. Һәм шушы 132 кеше арасыннан бары тик 3 кеше генә исән кала. Монда дәвалау белән дә аңлатырга кирәк, чөнки дәвалап булмый паразитны. Кеше организмыннан алып булмый. Ничек үтеп керә ул? Мәсәлән, 25-35 градус тирәлегенә кадәр җылынган сулыклардан үтеп керергә мөмкин. Бу Россиядә булмый. Тынычланыгыз.
бассейнларда булырга мөмкин, шулай төрле Индия якларында шулай җылы якларда субтропик һәм тропик тирәләрдә инде районнарда. Дәвалау Yok, o soğuk mesela. Хәзер күрсәтәм. Менә бу, ана, бик кечкенә. Исемнәре. Үтеп керә һәм тотынау кеше белән кешене заражать итәргә инде. Заражать сүзенең нормаль переводын таба алмадым. Һәм ул кешенең миен туры мәгънәдә ашарга тотына. Һәм кеше 3-7 көн эчендә үлә. Бу кагыйдә буларак ул үләргә тиеш. Больше выхода нет. Бүтән юл юк. Җитегенә үлмәсә карарыз. Әйе. Sıramdaki böyle o parazit negizde ondan mi oşar için yaratılgan bulup çıkan. Әйе, аның Ул шуңа мотивация. мотивация шуңа. Ул белән авызга да түгелме, именно мигә үтеп керү өчен. Аның шул ми функциясе бар аның. Цел шул мигә. Ул кешелекләрдә Әйе, ул кешеләрдә генә паразитлык итә алса. Хәзер Россиядә ул очратылган. Һәм соңгы юлы үтеп керүне ул трансплантар рәвештә үтеп керү без ишеткәнбез бардык токсоплазмоз дигән чиф авыру турында. Ул паразитның кеше организмына инде ул бала вакытында, ягъни плацента эчендә булганда үтеп керүе, инде парында булганда ул кешеләргә булай бик зыян китерми дә инде. Тик менә йөкле хатын-кызларга бик зур аның зыяны. Бигрәк тә беренче триместр вакытында, әгәр дә беренче триместрда йөкле хатын-кыз бу паразитны эләктерә икән, аның баласы төшә. Әгәр дә инде соңгы триместрларында эләктерсә, менә шундый сабый дөньяга килә. Һәм аның врожденный токсоплазмоз була. Шулай баш миенә су җыелу күренеше, гидроцефалия дип атала инде ул. Инвалид бала, гарип бала туа инде дөньяга. Һәм бик күп врачлар инде беренче, әгәр дә хатын-кызда инде ул инде токсоплазмозны тапсалар, беренче триместрда баланы төштөрүне тәкъдим итәләр. Һәм аны менә шушы кыргызлар итүчеләр токсоплазма боди исемле алар. Токсоплазма. Һәм әлеге менә паразит белән хуҗа арасындагы мөнәсәбәтләр нәрсә белән бетәргә мөмкин соң? Беренче чиратта хуҗа организмы паразитны юкка чыгара, ягъни үтерә. Бергә ноль. Икенче чиратта паразит киресенчә хуҗаның үлеменә китерергә мөмкин. Һәм өченче вариант инде паразит белән хуҗа арасында тигезлек урнаша. Ягъни паразитка бу вакытта рәхәт, хуҗага барыбер. Менә теге балык белән мисалны. Мөлаем аскаридылар. Менә алар шулай матрома карап торалар. Сәлам дустым, безгә синең эчке дөньяң бик кадерле, татлы да инде үзең, сине бер кайчан да ташламабыз диләр. Алдылар, ташлыйлар алар. Гомерлек түгелләр. Һәм менә шушы мөлаем аскаридыларның бик мөлаем булулары турында әйтәсе килә. Менә бу безнең республикада булган хәл, Казанда, безгә төшеп сөйләгән иде. Казан республика клиника хастаханәсенә 5 яшьлек кызны китерәләр. Һәм аның маткасын, ягъни аналыгын алып аталар. 5 яшьлек кызның маткасын нигә алу кирәк була икән? Аның маткасына, исемче премия, аның маткасына шушы мөлаем аскаридалар тулган була. Ул кеше исән вакытында булган. Хәзер сөйлим алар турында. 5 яшьтә ул менә бу гапади гигиена таләпләрен үтәмәдән генә килә бит инде. Шундый 5 яшендә ул функцияне алды. Менә шушы кеше аскаридасы аркасында була әлеге хәл. Аскарис юмбрикоидес, ягъни кеше аскаридасы. Ул евросолчаннар тигән операциянлыгын 4 см-дан алып 40 см-га кадәр аскаридозны китереп чыгара һәм яшәү урыны эчәклек. Бу самый безобидный
Картинкамда үзеңез кайткач карарсыз. Негизи тыйлыгыгыз жетсә, бик куркыныч аны. Фоткалары. Нәнче уйлыйсыз, моның кайсысы ана Аскарида, кайсысы ата икән? Вариантлар бар? Зурысы ана, станысы ата икән. Нигә? Анада Безнең ана Аскарида шундый зур, чөнки ана игътибар көненә 200 мең күкәй җитештерәсе бар. Көненә аннан соң, шуннан соң, аның циклы бар, хәзер аның турында сөйләп бетербез. Шуның циклында менә шундый зур күкәй үсеп җитәләр инде алар. Көненә 200 меңне җитештерәләр. Дип аңлашылган рәвештә. Менә аның циклы. Mesela bizde amaç sıvıtradık, mutluları göre anada usta bizden личинкалы hikayeler şu şahs kaydedebilir. O ülgürgen, onun ülgürmediğinde bulunma mümkün. Yani mesela nasıl otalanmadan, nasıl otalanma? Nisa otalanma. Şu olma kilip dışı otalanma hikayesidir. Hep şuna yaşa. Bunda kışı kuruyor. Biz zaten живет еще olmalı. Bizde сразу rakamını çok ciddi anlıyor için. Biz hem ola bizde Ошарда тотынабыз, һәм шуннан соң, әгәр дә инде безгә повезет, шушы Аскарида кешедә тотына бер җирдә. Әлеге личинка белән булган күпер килеп төшә эчәклеккә һәм личинка үзенең сәяхәтен башлый. Иң беренче ул кеше көйдән чыга, якынына карый, чәкне Аның яңадан үсеш алу өчен әлеге личинкага аңа бер йотым һава кирәк була. Бер йотым һава белән ул менә шундый зур өлгергән Аскаридага әверелергә тиеш була иде һәм шул бер йотым һаваны алу өчен ул өскә таба менә башлый. Ишәкнең тышын ул тишеп чыга һәм тотына сәяхәтен. Тишеп чыккач ул бавырга барып керергә мөмкин, аннан соң йөрәккә барып керә. Һәм менә кечкенә кан әйләнеше системасы буенча ул үпкәгә үтеп керә. Аннан соң бронхларга һәм туры трахеядан кешенең тамак төбенә кадәр менә. Личинка вакытында юк. Аннан соң менә тотына дискомфортлары. Менә шушы тамак төбенә менгән кеше үтеп куя. Ул ниһаять авыз куышлыгына менә сулыш ала бернең һәм яңадан кеше йотып җибәрә. Йотып җибәргәннән соң ул инде өлгерә башлый. Шуннан соң зур Аскарида булып үсә. Бу слайдта. Менә шундый зур Аскарида булып үскәннән соң ул үрчергә тотына һәм яңадан процесс башлана инде. Яңадан кешенең калдыклары, һәм шуңа күзәнәкләр һәм яңадан процесс китә. Бу үзме ул бер йотым һава белән яши алган. Алланың гомере буена җитә. Менә шул кечкенә, мин кечкенәсен дә белмим. Кечкенә бик кечкенә була иде алар, сизергә дә мөмкин түгел. Именно шул кечкенәләр менә дә аннан соң яңадан төшеп үсәргә тотыналар. Һәм шулай менеп яңадан төшкәннән соң алар үсәләр. Әгәр дә мәсәлән кеше төкереп үсә инде ул мине личинканы, ул үсеш ала алмый. Кеше чистара. Һәм менә кешеләргә бит инде сөйлисең, аларга саннар кирәк, ниндидер статистика кирәк. Безнең укытучыбызның бер статьясыннан, Шакурова Наталья Владимировнаның статьясыннан шундый графиклар таптым. 2000 елдан 2009 елга кадәр Татарстанда гельминтларга анализ биргән кешеләр саны 8 миллионга тигез.
Тик әлеге 8 миллионның барысында гементоз белән авыру дигән сүз түгел бу. Аның инвазияләнүнең уртача күрсәткече 0,94-ка тигез. Һәм беренче урында энтеробиоз тора, һәм икенче урында безнең склероз 4%. Калган 2% башка гементозларга туры килә. Әзрәк отступление. Доктор Хаусның кемнәр караган? Ярый бигрәк. Бу эпизодны хәтерлисеңме? Доктор Хаус янына бер ханым килә, зарланырга тотына. Соң арада буыннарын тотмый ди, еш авырый. Бәлки мин күпәләрне күбрәк ясаганмындыр. Синең миллиграмм дип авырлыгым белән ничек тә идарә итә алмыйм. Доктор Хаус миңа кулларыгызны тәрәзәлде. Ярар. Сездә паразит. Сездә паразит икән. Шушы ханымның истерикасы тотына, суалчан кебек нәрсәме ди, паразит дигән җиттем. Шундай бер күзалына килә. Аннан соң инде аңлардан туйларны башлый, син анда берәрсе шәт аласыңмы? Берәй өчен генә соңрак алып ташлау законсыз булачак. Берничә штаттан кала килде. Тик ул анарга бер дә борчылырга кушмый. Бик күп хатын-кызлар үзләренең паразитларын ярата башлыйлар. Ой, исем кушалар, матур итеп киендерәләр. Башка паразитлар белән уйнарга алып баралар. Шулай дисеннәр әле. Һәм аның күзләре сизелә башлады. Паразит диеп булалардагы баланы әйтә. Менә бер ел элек бу эпизодны караганда мин көлке белән генә караган идем. Берсе әйткәндә тик безгә икенче курста факультатив рәвештә паразитология фәне керә башлады. Һәм безгә беренче лекциядә укытучыбыз менә шундый статья күрсәтте. Древние млекопитающие заразились плацентой. Ничек аңларга моны бу исеме-җисеменә бик үк туры килеп бетмим. Привлечение внимания өчен генә бу исем. Кешеләрдә һәм гомумән бөтен плацентар хайваннарда да P10 дигән ген бар. Шушы ген кешедә һәм башка хайваннарда инде плацентаның формалашуында ярдәм итә. Әгәр дә мәсәлән ул ген булмаса, кешедә плацента нормаль рәвештә формалаша алмас иде. Менә шундый тикшерүләр узып караганнар Токио университетында. Тышканнарда әлеге генны сүндереп караганнар. Сүндереп инде образны. Һәм шушы ген нормаль рәвештә эшләгән тышкан белән чагыштырганнар. Әгәр дә бу ген бөтенләй сүндерелсә, тышканда, аның эмбрионы 10-нчы көнгә һәлак була. Мәсәлән, баштан сүндереп, аннан соң ул генны яңадан кабызып җибәргәннән соң, барыбер менә шундый гарибрәк, кечерәк тышкан туа. Ягъни монда чынлап та менә шул генны элеккеге борынгы үсүчеләр сыйныфыннан булган хайваннардан йоктырган дигән фикер бар. Шуңа күрә балаларны паразит диеп әйтү бер яктан дөресрәк кебегрәк инде. Шул бетте. Барыгыз өчен рәхмәт. Шуны әйтергә кирәк. Монда бит профилактика чаралары турында да сүз әйтергә оныттым. Бу паразитларны йоктырмас өчен инде шул именно аскоридозлар турында сүз бара. Уларны күбрәк ярга кирәк инде. Бигрәк тә балаларга игътибар итәргә кирәк, чөнки алар теге 5 яшьлек кыз вакыйгасы булмасын өчен. Шул әмма кайбер паразитлар инде гомумән кешедә дәваланмый, шуңа күрә просто якта торырга инде ул вакыйгалардан. Кемнең алмашысы килә?